Әссәләму галәйкүм, хөрмәтле тыңлаучыларым. Хәлләрегез ничек? Исән-сау гына яшәп ятасызмы? Мин дә, Аллага шөкер, шулай бер көй генә яшим, эшләп йөрим. Нинди генә регионнарда булмадым, нинди генә темалар күтәрмәдем. Сезнең белән һәрвакыт элемтәдә. Кеше бу дөньяга гомерлеккә дип килми. Кайчанда булса үлем ишек шакыячак. Үлем темасы безне куркыта. Без бу турыда сөйләргә дә, язарга да яратмыйбыз. Әле минем тапшыруда Казан шәһәрендә яшәүче Иске Таш мәчетеннән Мәгалимә Гүзәл ханым мәйет юу темасы буенча дәресләр алып барды. Беренче, икенче, өченче, дүртенче дәресләрне сез плейлистка кереп, дин соңгы юлга озату темасыннан карап таныша аласыз. Бүген мин сезгә 5нче дәресне тәкъдим итәм. Шулай да видеоны карар алдыннан алдагы тапшыруларны карарга киңәш итәм. Башта бит су салабыз өстебезгә. Шулай бит җимшара, үзебезгә дә тәмле була. И моны да шулай. Мин сезгә сөйләгәнгә генә, булай ул тиз эшләнә. Без бергә җавап җөрибез. Мен Саниягә берәр ошибка булса, я минем ошибка була, без кешеләр бит бер кайчан да булай да тыртмыйбыз. Син дә димим, ох та димим, бармак белән генә аккуратны менә. Мин оныттым берәр нәрсә. Или Сания берәр нәрсә онытты. Бармак белән генә күрсәтәбез. Почему? Потому что тегендә, ишек артында туганнары, балалары көтеп торалар, ишетәләр, без нәрсә сөйләшәбез. Әле җуыр алдыннан мин аларга чыгып әйтәм, мин кардәшләрем, матур иттереп, ля илаха илляллах дип торыгыз. Бернинди сөйләшү юк. Телевизорда карамыйбыз, чәй эчеп тә утырмыйбыз. Шәһәр җирендә шундый хәл була. Киләбез, кеше затырга күп килгән, бөтен бүлмәләргә тулган. Бер бүлмәдә телевизор карап утыралар, бер бүлмәдә тагын әллә нәрсә сөйләшәләр. Кая куербыз икән инде? Бу квартир кемгә калыр икән инде? Балаларнамы? Ничек үлде? Нәрсә булды? Менә ул сүзде бетә. Без килдекме, барсын да аңлатырга тиеш. Хөрмәт итегез, сөйләшмибез. Дөнья хәбәрләре сөйләшерме, телевизор сөйләмибез. Ля илаха илляллах. Шулай бит. Булды. Мин основной асыл җуучы. Сания су салып тора миңа. Иншаллах, хәзер мин асыл җуучы булгач, истинҗа алганда, истинҗа алабыз. Шулай бит. Без үзебез туалетка кергәндә, истинҗа алганда Аллаһы Тәгалә сүзе юк. Бисмилла да әйтмибез. Менә мин асыл җуучы булгач, 3 мәртәбә менә бу җирне күтәрәм һәм ул суны менә монда салам. Лабок. Шулай бит, беләбез. Менә монда суны салып тора чүпрәк өстенә. Чүпрәк өстенә. Мин чүпрәкне күтәрдем һәм менә шулай җуам. Менә җуам, әйбәтләп җуам. И уң кулым белән кырсагына басып торам. Менә бу җиренә басам на правую сторону. Монда безнең прямая кишка проходит. Или менә булай әйләндерәм инде. Чтобы менә монда җыелган газлар, газ чыга обязательно. Һәм әниләр, мәвәлләр менә чыга. Булды, менә бер мәртәбә җудым. И моны җыя барам. Һәр икенчесен менә Сания ханым миңа уже әзерләп тора. Шуңа күрә мәйет җуыбыз безнең тиз һәм правильно слаженно була. Менә тагын алдым, ачтым, тагын җуам. Суны агызып тора. Мин инде кырсагына шулай басып торам. Менә матур иттереп булды. 2. Хәзер тагын 3. 3 мәртәбә ал ягын җуабыз. Үзебез истинҗа алганда да шулай эшләр идек. Шулай бит. Менә тагын бер кат җуам. Ул вакытны Сания ханым уже барсында әзерләп тора. Менә булды. Мин басам. Баса булды. Басканда моннан гына җуам да һәм менә бу 2 бармагым белән, менә 2 бармагым белән кирип китәм анальный отверстиегә. Шулай бит. Нәрсә өчен? Мин карыйм, бугы чыгамы? Юкмы? Җиңелчәме? Катымы? Если бугы чыга торган булса, мен әйтәм, Сания, пробка куябыз. Потому что ерак алып китәләр. Шулай бит, бугы чыгарга мөмкин. Но бывает, что крепкий столщик, мы бегайбәт инде ул вакытны чиста. 3 мәртәбә җудым. Һәм уже әйттем, пробка куябыз. Сания кечкенә чүпрәкләрне әзерли. Менә комганыңны куясың да, и миңа инде прав не ала, плечо бедро ала үзенә, плечо бедро ала да, и мин әкрен генә менә шундый кечкенә чүпрәкләрне кәкә итә торган җиренә әкрен генә тыгам. Прямая кишка обычно менә моның хәтлек, бөтен кешенең бер төсле. Шулай бит. И бывает разные отверстия, зур да була, кечкенә дә була, төрлесе була. Ну, аккуратно менә шундый кечкенә чүпрәкләрне тутырабыз. Мамык тутырмыйбыз. Мамык җибидә һәм бәреп чыга. Менә шулай тутырабыз әкрен генә. Мин күрәм инде кая тыкканымны. 1, 2, до упора тыктым. Менә булар бар миндә, шулай бит. До упора. Менә ни хәтле кирәк була, иногда күп тә тыгырга туры килә.
Әздә тыгабыз инде, төрле чак була. Менә буларны аккуратно менә шулай тыгып куям. Тыгып бетергәч, әле тишегеннән менә булай калдырмыйбыз. Менә мин тутырдым бит инде, шулай бит. Менә булай калмый чүпрәк. Обязательно до конца. Почему? Жуганда кул белән нечаянно можем тартып чыгарга. Аннары бөтенесе выбьет. Аңладык да? Обязательно менә тутырганда аккуратно тутырып бетердем. Бөтенесен бернинди чүпрәк чыгып тормый. Менә монда бер нәрсә, ничего не торчит. Бик матур. Булды, хәер Сания тотып тора. Мин инде хәзер тагын нәрсә эшлим? Тагын жуам артын. Мин бит чүпрәк тутырдым. Куясың да, куйдым. И мин жуам. 3 тапкыр жуам тагын. Арт ягын жуам хәзер. Арт ягын жуам. Башка литератураларда бар, мәйтне утыртабыз диләр. Утыртып булмый мәйтне. Это неправда. Утырмый ул каткан уже. Аны дөрес түгел. Менә булды. Супер. Ике. Менә. И өченче тапкырында мин сабынлап жуам. Шулай бит. Сабынлап алдым да, артында менә сабынны алам да. Менә монда сабынны мәйбәтләп. И артын алдын жуам сабынны. Ну жуганда менә чүпрәкне ачам инде. Монда хатын кызлар гына. Жуганда дин кардәшләрем, бу җире менә жумыйбыз. Ирләргә дә аңлатам. Бернинди оят әйбер түгел бу шулай. Бөтен җирен жуабыз. Менә, вот это место. Потому что ул бит памперста ятты. Ул может буялырга, бу җирләрендә бөтен җирләрен, менә, вот все вот это вот место полностью жуыла, менә полностью сабынлап. Бөтен җирен жудым, шулай бит сабынлап. Менә бу ябык идеңдә мин чүпрәк астында гына жуам. Шундый хәл булды. Бер ханым керде, әнисен затканда карап торырга булыша инде. Әйтте, субханалла ди. Бер нәрсә күренмәде ди. Шуны хәтлек шатланды. Помнишь, Сания синең белән булдымы? Менә бу җирләр бер кашанда беркем дә күрми, потому что мәйт ояла. Булды, мин жудым. Менә бу минем бит интәхәрәт чүпрәкләре. Шулай бит җыелып тора инде. Мин аларны бер пакетка салып барам. Отдельно тәхәрәт чүпрәге. Шуннан соң нәрсә? Карагыз әле, минутларда алкыда. Туктайлы, менә истинҗа алгач, истинҗадан соң кулымны жуам. Бармы? Бармы сезнең? Юк. Ничек булмас? Дальше. Су, дальше. Бар. Хәзер истинҗа алгач, кулыбызны кулыбызны жудык сабынлап. Если безнең мәйтнең кан чыга торган булса, төрле хәлләр булырга мөмкин. И кулларыбыз буялды. Халатымда, перчатки лучше поменять. Ну, если чисто гына булса, перчатки не меняем. Сабынлап жудык та, сабынлап мәйт өстендә жуылмый кул. Бу хөрмәт итү булмый. Шулай бит. Менә мәйтнең кырыенда жудым, әйбәтләп жудым, кулымны жудым, чип-чиста. Булды. Хәзер инде мин асыл жуучы булмыйм инде. Хәзер асыл жуучы күчә правый сторона. Сания ханымга күчте. Хәзер ул асыл жуучы була. Мин асыл жуучы булам, только истинҗа алганда. Хәзер безнең нәрсә булды? Башны жуабыз. Шулай бит. Суларны карап торасыз. Хәтта суны карыйбыз, башны жуабыз. Башны әйбәтләп жудык. Үзебез ничә мәртәбә башны жуабыз? Була төрле әби. Төрле мәйет була, озак яткан була, башлары грязный була, майланып тора. Чип-чиста булынча жуабыз. Хәдисләребез сезне карадык, шулай бит Аль-Бухарийда пәйгамбәрбез нәрсә дип әйткән? Бер яки 3 мәртәбә жуасыз дигән. Шулай бит нечетное количество. 3 мәртәбә жуабыз. Казан Нуры мәчетендә Наил хәзрәт даже шампунь да куйды. Шампунь да бар. Потому что төрле кеше була. Мәйтне без чип-чиста итеп озатырга тиеш булабыз. Менә озын чәче булса да, әйбәтләп жуабыз, кыска чәч булса да, и шул вакытны битендә жудык. Все, чәчләрне жудык. Һәм мин менә бу чүпрәкне инде жуып бетергәч, битен яңа белән яптым. Һәр даим алыштырып торабыз моны, шулай бит. Хөрмәтле тыңлаучыларым, киләчәктә дә бу дәресләр дәвам итәчәк. Гүзәл ханымга нинди сораулар бирер идегез? Сездән хатлар көтеп калам. Бүгенгә мин сезнең белән саубулашам. Исән сау яшәгез, бәхетле булыгыз, бергә калыйк. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез сорауларыгызны миңа Instagram шелтәре аша да юллый аласыз. Экраннарда Instagram битемне күрәсез. Язылыгыз, дуслашыйк. Сездән хәбәрләр көтеп калам.